Учебной программе. Бірінші сөз, ну, после Балаудина, там, после этих самых, анарға берега тиішіз. Чөнки она должна рассказать, разложить, значит, ничек яқтылық мәктәбі, бірінде башқа дәріслерге зиян китермейше, татар тілін шундай зор дәрежеге көтеріп оқытып бара. Һәм оқытып қына түгел, шушы татар тілі негізінде, татар тілі оқуы негізінде, анда үзешчән сәнгатьләр эшли, анда төрле күргәзмәләр, анда төрле милли хәрәкәтле булган Класстан тыш эш алып бару. Зур эш алып барыла. Шуңа күрә берничә ел чагыштырмасын күрсәтеп, менә 10 ел эчендә әйтик, яктылык мәктәбе нинди дәрәҗәгә җиткән, йыгы белән капланалар дигәндә, йыгы белән ничек имтиханнар бирәләр. Менә шундый аның чыгышы бик кирәкле, бик кирәкле. Сез аны әзерләп, теге фактлар белән, цифрлар белән һәммәсен күрсәтеп, бөтен Камышлы районына күрсәтсәгез яхшы булыр иде. Мин аны Фәйвәк абыга килгәндә әйттем. Фархат абыга шалтыратты, без укытучылар белән киңәшләштек. Это получается неэтично. Безгә анда барып, менә без шулай эшлибез, сездә безнең кебек эшләгез дип. Менә Син генә бармыйсың бит анда. Айрым, допустим, монда Дустукертында, Самарда, кайдыр вот поделитесь опытом деп какой-то вот конференции уздыралсак, монда инде выступить, урынлы булыр иде. Ә без барабыз аларга кунакка барабыз. Без кунакка бармыйбыз. Ну пусть, допустим, кунакка Биш белән барабыз, аларга ярдәм итәргә барабыз. Проверка белән барасыз. Юк. Без мәктәптән, вот представьте, Камышыдан безгә килеп, менә без шулай эшлибез, сездә безнең кебек эшләгез дип, получается, шулай получается. Давайте с этого начнем. Давай сөз бергез әле. Безнең нәрсәкәй максат нәрсәкәй. Менә бит мен опытым дигәне бар. Инде тәҗрибә алу бит инде. Монда бит инде без анда барабыз бит нәрсәкәй үндәргә. Чөнки Камышлы районында бер авылда гына 2 сәгать, 1 сәгать калган татар тел. Бүтән авылларда 0. Biz монда bir специалист та юк, нәрсәкәй укытучы буларак. Безгә нәрсә сөйләрсәләр, шуны эшләр. Сез әгәр дә шулай уйласагыз, чыгыш ясамагыз. Утырып торгыз, сездән бер вәкил кирәк. Чөнки шәһәрдә миллионда 200 мең кеше, шуның 40 меңенә татар мәктәбе эшләп тора. Камышлы районында 12 мең татар, 10 мең татар, 12 мең әлбәт, 80%, 85% татар. Татар балаларга әлифба укытылмый. Садикларда, директор садикларга сөйләшеп чыктым, балалар хәзер Ярмәктә 100% татар кешесе, балалар бер-берсе белән аралашалар русча. Чөнки садикларда Üreteler varların Türkiye nege Rusça söyleşirke nasıl üreteler dendi. Minan bilmem min ni tügel nasıl ki prepodavatel tügel vasfin nasıl ki terbiyeci de tügel. Mene şularla anlaşılır. Biz onlarga indirge varız, sıralarga varabız. Eğer de indi biz ırşaşırga üretirge nasıl ki barmak bilen törtüp kursa bizning işning neticesi kiriye gene bular. Biz onlarga varabız, sıralarga eyde gizgitler. Нәрсәкәй татар авылы һәр вакыт татарның чишмәсе булып торган бит инде, милләтнең чишмәсе ул. Әгәр дә авыл татар авылларында чишмә корылса, безнең милләт бүген юкка чыккан дигән була бит инде. Менә үгез беләсен философия буенча җәмгыять үсә спираль абразды. Менә бер буынузды без яңадан әйләнеп кайттык, яңадан эшкә тотынабыз. Хәзер татар телен яңадан ачырга, яңадан аякка бастырырга. Без бит безнең нәрсәкәй теләк гына. Безнең сезнең сорауларыбыз сезнең сезнең барырга как специалисты. Әгәр теле чыгыш ясасагыз килмәсә инде, ясамагыз, как безнең байрак Эксперт булачак. Как эксперт булачак кына. Как эксперт булачак. Гафу итәсең.
значит, тилтеби нәрсә турында бара. Алар камышлылар нәрсә ди бездә йыгыны ди, әгәр рус теленнән татар телен кертсәк ди, тагын өстәмә нәрсәгатьләрне алсак ди, безнең йыгыбыз ди аска төшә ди. Йыгыла ди. Безнең максат бит, менә бит яктылык мәктәбендә йыгылмый, киресенчә әле зур дәрәҗәдә үтә. Хотя татар теле монда мишать итми беркемгә дә. Сезнең чыгышыгыз анда специалист булырга. Менә җегетләр, карагыз әле, без шундый тәртиптә алып барабыз. Безнең шундый, значит, сәгатьләр укытыла, йыгының результатлары, нәтиҗәләре менә күрегез, карагыз, чтобы дать им ответ, чтобы они не прикрывались, значит, татар телен кертсәк, агар без харап булабыз дип, әйтмәсеннәр. Төп максат менә шул сезнең чыгышыгыз. Вот теге вакытта утырышта әйбәт минутта чыгыш ясады. Вообще, вот шул инициатива кемнән чыгау? Ну, вообще вот это... Камышлада, Джируше, вот это... Кем вообще вышел? Менә институт туган тел оешмасы. Туган телнең оешмасы. Чөнки менә 4 оешма вәкилләр утыра. Бөтенегезнең уставын орадым. Татар телен саклап калу безнең төп максат. Татар теле булмаса безнең милләт юк дигән сүз. Менә не все понимаю. Вот глава района, допустим, да? Анарга обратились, он поддержал эту идею. Поддержал эту идею. Вот в знаке выступления, хоть и кратко, да, но здесь обрисовали всю эту ситуацию, какая происходит с татарским языком. Бик якши, синсуляды, и это все понятно. Радиклар, допустим, Радик Микеля, Кем, Анардан Келя, Алар тоже присутствует в этом зале. И при возможности или при необходимости Алар свое слово скажет. Потому что когда будут разговоры пойдут о том, что это мешает ЕГЭ, там, то есть, вот здесь я пример, допустим. Вот пример. Вот без языке. Совершенно верно. Вот, пожалуйста. Но надо понять вообще, ничего, когда народ-то настроен. То есть, вот родители, на что Алар? Ну, вот. Это второй вопрос. Алар прикрывается еще родителями. Имеш, родители не хотят изучения татарского языка, потому что кому не нужен. Может быть, для этого и Джияда, глава Камышлинского района, чтобы без послушания, допустим, что родители, да, не как говорится, двумя руками за. Как народ. А вот народ, допустим, а народ говорит, вот видишь, что давай татарский язык не будем изучать. Киряк пусть уйдет, косанар. И начинает свои... Совершенно верно. Это второй аргумент, значит, ата-аналар белән прикрывается. Монда сенҗүгә теге вакытта юк иде. Сөйләшкәндә без монда теге вакытта Все это понятно, понимаешь? Нет, мы говорили о чем? Есть возможность хозяин включить, значит, компонент, учебный компонент, родной язык, татарский язык, да? Понятно, возможность есть. Волевое решение главы нужно. Вот. И директоров школ, потому что глава здесь ни при чем. Здесь директор, глава ни при чем. И родители, да. Просто учебный план составляет. Убедить родителей убедить, чтобы потом не было ничего мишнетеге, мучительно больно-то. Хотя потом ламнар вырастут и скажут, а что же без него ряд надо, если хоть ты... Дөрес әйтәсез. Аларга шәт әзгенә поддержка кирәк, әзгенә булышу кирәктер. Алар телиләр менә кайсылары так, бер кайчан биргәнгә китәр. А мы, да, знаете, вот образовательный процесс это не предусматривает, или так, и мы аргументированно, допустим, радиками, кем представитель это, вы знаете, вот он, допустим, к этому учебному процессу никакого... Она просто как эксперт. Да, вы хотите. Конечно. Агар мен сен әйтәсең, головадан не зависит. Агар мен голова булсам, гафу итәсең. Мин җыяр идем, мәктәп директорлары. Әйтер идем. Җәмәгать, сез татармы? Без татармы? Без камышлы
да яшибызмы? Безнең киләчәгебезне телисезме булуын? Менә найдите способ, возможности включить этот компонент в учебную программу. Вот все. Шынтала районында ызаккы Назав районы булып Кадемов эшләде. Неге кабинетка кертеп ябатырган булган, Чуаш, Мукшы татар авылларына. И пока неге учебный планнарына туган телне кертмиләр, чыгармый торган булган. Күптән түгел. Это зависит от много. Непосредственно мөмкинлек, ул, значит, мәктәп директоры халитәен, ученый совет, педагогический совет, алар халитәләр. Но ведь алар чем вот прикрывается? Вот двумя вещами. Им же это мешает. Яктырып мына калган түгел, менә безнең оешмалар калган. Яктырып менә алар кунак булып барган да. При необходимости При необходимости. Биллахи менә сезне чыгып өндәргә кирәкми. Я его просто прошу, чтобы это было... Менә мен сине прикрою. Сезнең Без битәкәбез инде үзебезнең чыгышыбызга ради. Крымга утыртырсың. Әгәр Крымда минем сөйлесем килсә сөйләтәбез, кирәк дисә берсенә дә телтеш кидермәс. Аларның чыгыш ясаулары, значит, һичшиксез кирәк. Алар үзләре мораштырырлар. Ничек менә яктылыкта? Хәзер, синең соравыңа кем инициатор? Менә, значит, автономия, туган тел, дуслык. 13 елда без конференция собирали, да? Татар телен саклап калу турында. Монда инициаторлар без барыбыз да. Вот, а конкретно занимается Фахим, шул вопрослар белән. Вот, без шуны әйтәсем килә, без бит инде татар җәмгыятьләре барыбыз да. Без үзебезнең киләчәгебез турында уйлыйбыз бит. Ничек без тырышып Камышлыда инде шушы татар үзәге буларак, алар Марга инкар итәләр безнең теләкләребезне. Безнең эшебез нәрсәгә кирәк ул вакытта? Әгәр үз кулыбызда шуны да хәл итәлмәгәч. Әгәр алар, менә шушы мин дальше думаю, әгәр алар ул конференцияда әйтик бер положительный итогка килмәсәләр, нәтиҗәгә килмәсәләр, тогда мы, значит, повернем эту политику несколько с другой стороны. Предстоят выборы главы администрации Каскина. Нет. Әйтергә кирәк. А кто его будет поддерживать? А хәзер хитрая система. Система ладно, аның виҗданы булырга тиеш. Ул мәктәп директорына. Тем более, аларның хороший перспективы. Выборы прекрасно беләсең, что это такое. Нинди форматтасын аларны улуын? Глава района. Что, допустим, действительно, вот это... Бөтен мәктәп директорлары була. Бөтен татар теле укытучылары була. Берәр ике шарманда үзләре әйтәләр алар. Бөтен детсад директорлары була. Аннан соң инде министр алдым ата-аналар булса, которые кимнәр татар телен укытырга теләп, безгә кирәкми, киргә сөйләтергән мәктәп сезнең мин эшегезгә тагын иремен дидем, әйбәт. Безнең максат мәктәп татар телен саклап калу дидем. Аның зам белән яшәргә сөйләшәбез. Ну, ихират чират Рафаэльяна. Максат мәктәп саклап калырга. Әгәр дә инде нинди бурыччылык кирәк, аларга нәрсә безнең әсбапларыбыз юк ди. Диделәр инде менә каникул булышала. Булышала нидән мин аларга бирдем Чирмешан районы белән безнең Камышлы районы тугандаш алар әсбаплар мин декабрьдә хатны китереп бирдем уже нигә Илдарга. Просто аларны әзгенә әйтеп ибәргә. Бабар пускать, кабыз әйтеп берәсен дә машина эшләмәй. Шәт шуны да кирәктер. Әгәр дә инде представительный делегация булса, яхшына барып сөйләшеп, бер-беребезне аңлап, кирәклеген аңлап алсак, барыбер аны эшләргә. Әгәр дә бүген аны эшләмәсәк, икенче вакытын була уже. Бөтен мәктәпләрдә нулга әйләнә дә, аларда бер мәктәптә бар, 1-2 сәгать керә атнасына. Ничәдә җыелалар алар? Так, Карак Сәлимонда 2 ел элек
Ниде Татарстан китап нәшриятынан заявка ясап, бөтен татар теле курсына, бөтен әсбапларын алдым. Менә монда тулган, тегендә тулган да, тәрәстә тулган. Бердәмлеккә яздык, килеп алыгыз дип. Звонок булырмы? Менә барабыз да күрсәтәсез. Менә. Барасыңмы? Чыгарасың да күрсәтәсез. Менә шулай егетләр Әнә бер тәрәстә. Бәттән нәрсә киләләр. Ничәдә башланды? Менә хәзер давай оештыру мәсьәләсе. Ниде мәктәп директорлары сразу Ниде Сафиуллинның китабы, татарский язык 11 класс. Бөтен курс бар. Кемдә килмәде дә, сорамады да, Шушы илемдән хәзер безгә эшләп җибәрергә дә нормально була. Мен де таңдаудан бердем. Бұл Акча. Тоқтаңыз мен сөйлеймін. Бұл мәселе енді көптен қозғатамыз, көптен сөйлейміз. Бұл мәселені дәрістер турында, сәләтлер турында. Міне Олимпиада, Алькинада узды, Комышыда узды, Нарсыңтау Комышыда узды. Укытучылар нәрсе дейлер, татар тілі укытучылары. Біз гел заявка береміз, завучка 3 сәгат минимум. Ел сайын береміз заявка. Бізге де қайтараларды, ол заявканы сәгатіне де 1 сәгат, 2 сәгат қалдырып дейік. Biz kim şulay işleyik, biz bilmeyiz deyik. Әллә директор işleyik, әллә образовательный округлар. Ну, вот радиотан сұрап, кем шлен? Образовательный округлар. Çünkü o китаби образовательный образовательный округлардан қойтады указание усилить внимание к русскому языку якобы. Шундай deyip. Не кагазда түгел, а планны тоталар да үзгәртәләр ди. Шулай. Телефоннан гына шалтыратып әйтәләр, син кыскарт диләр. Ул бернинди дә директивада юк. Егетләр, Әйдәгез, тукта. Тагын мен сөйләп торыйм әле. Тагын. Бу димәк, менә глава. Директормы, главамы? Конституцияда әйткән, Конституция гарантирует создание условий дигән, для того, чтобы изучать языки народов России. Конституции гарантируем создание условий. Глава жауаплывыми за претворение этого положения в жизнь. Глава. А как же? Сразу же ты мәктәптә нинди правильно. Камышлы районында. Менә безнең глава есть районный, әйме? Мен аның фамилиясын да вот еще никак не запомнил. Ул миңа күргәнендә юк, мин аны. Менә Күргәнендә күргәнендә. Кирәкми ул миңа. Кирәкми. Да. Барбар. Минем бар Галузина Лилия Викторовна, да? Все правильно. Система есть партия, есть министр образования. Все правильно. Все правильно. Кроме этого, мәктәптә бөтен мәктәпләр власть в любом месте за всю Конституцию отвечает. Жауап бирә. Власть региональная, министр образования үзендән үзе, сельское хозяйство үзендән үзе, а глава или Меркушкин, алар за вакс içinde Народное образование. вакс içinde. Илдар Шафигулович анда. Илдар Шафигулович. Бүтүнсө татарлар. Уларда эшли бер 30 ел түгел икән. 20-дән артык инде. Сән әлдә народное образование урасанда команда. Еще можно было понять. А качан анда кругом татарлар, глава администрации татар. Yok, мында образовательная круга бар. Образовательная круга. Алар командует. Образовательный округ. Какой был образовательный округ? Северный, бар, северный, северо-восточный, что значит меня Максимум должно быть у них этот. Олхатна, кстати, размножить надо. Вот что Сырарга, вот, допустим, Камышлада, кем народного образования занимается, что за давление на него? Ул әйтмәскә дә мөмкин. Аның өчен әйтмиләр сафарада. Потому что это зависит не от него даже, а зависит от директора школы. Мында инде максат шундый, даже не максат, сәбәп. Ата-аналар балаларын югары билим йортларына кертергә дип, яхшы имтиханнарны тапшырсыннар дип, алар әлбәттә үзләре баш тарталар. Татар теленә.
Я уверен, Мында потому что алар самостоятельно әйтәчәкләр никем мына өзіне алмай. Самара. Обязательно уздравар Просто әйтмеләр истәндә бар, креден да усымна. Просто безгә аларга защита кирәк. Шуның өчен менә мин тагын да әйтәм. Менә Татарстанда 3 сәгать минимум, яктылыкта 3 сәгать минимум. Алар йыгы буенча алдынгы рәттә Татарстан һәм яктылык һәм әтәниләр монда канәгать булып чыга. Үзен Татарстан балалары йыгы буенча алдынгы рәттә булгач. Знание дополнительно иностранного языка, он Наоборот, влияет на развитие Мозг, мозга. на мозг, да. Икенчедән, менә минем хат Володиновка бер киткән инде, Шакуровтан бер хат. Монда инде бөтен округларга, бөтен директорларга өлкә буенча менә әзерләгән инде. Синан алып бар, ул эшләргә язылган. Әйе, һәм инде нәрсә дим. Менә монда үрнәкләр бар. Безнең зур белгечләр, авиация, космос, медицина, бик зур докторлар бар, академиклар бар. Алар 7 класска чикле, менә Камышлы һәм башка районнарда, Самара өлкәсендәге кешеләр турында сүз бара. Менә шул ук Калючев 7 класска чикле тик татарча гына укыган. Шуның ише үрнәкләр бик күп. Әйе, бик күп. Берничек тә аларга киртә булмаган зур белгеч булырга. Татарстанда бик яхшы аргумент бар. Әйе. Шаймиев үзе дә. Пуча авылында 7 класска тарча укып политик федерального бер-беребезгә гитар итмәк менә шушы сүзләрне Камышлыга барабыз. Менә хәзер әйтәм, 15 сәгатьтә 15-тә. мәдәният йортында Местное время. среда бер секундга була уже. Среда. Миңа үзләре Кемнәр бара? менә Записывай. кемнәр бара? Записывай. СОТНК. Гаранов. Шамик Хайдарович бар, мин Ну бер хотя бы идти первый руководитель кирәк барыбер. Шакуровны беләсез, состояние ана алып барып булмый. Әгәр дә инде глава районга бөтен замнарына барсаң нәрсәң. мин китәмен тоже. Так, кемнең менә кем бар ала әнә. Так, Галиуддинов и Гөлфия. Без икәү барабыз. Так, ни Тукта. Рифкат шултыратали. Барса нидә Бер киш кирәк. Минем бер уже Туктар Читович шәһәр автономиясе. Он член совета еще. Член совета Довантель, так что это областного. ул барам дигән обязательно ул кирәк. Бер кеше дә булмаса, Анда Камышлы районында айырмалар да бит. Юк, анда. Нидә оешмады. Бер оешмада кенә улар бөтенесе. Әйе. Он дөрес.